Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zulhijja ayı Müslüman kalendarında soңғы ay болып санала. Анын тәржімесі хач білән мул булган бәрәкәтле ай дип тәрҗемә ителә. Аллаһ Таала шушы айны билгеләп куйды. Курбан гамәле белән, хач гамәле белән. Шушы гамәлләр белән без Аллаһ Таалага якыная алабыз. Һәм Аллаһ Таала айрым Коръәндә ант итә. Шушы Зулхиджа айының беренче 10 көннәре белән. Шушы 10 көнендә тотылган уразалар Аллаһ Таала алдында бик дәрәҗәле. Хәтта Пәйгамбәребезнең хадисендә әйтелә, бер көннең уразасы бер ел тоткан уразаның савабына ия булдырыр дип килә. Һәм Аллаһ Тааланың рәхмәте белән шушы көннәрдә 10 көнендә Зулхиджа айының 10 көнендә кылган гамәл гыйбадәтләребез, изгелекләребез Аллаһ Таала алдында бик дәрәҗәле. Һәм Аллаһ Таала изгелекләр, игелекләр белән мул кылган бәндәләр белән гурурланыр һәм фәрештәләр алдында мактаныр дип килә. Шуңа күрә Аллаһ Таала игелектә уздырырга насип әйләсен шушы көннәрне. Һәм бигрәк тә 10 көннең арасында иң бөек көн ул Гарафа көне. Гарафа көннең гамәл гыйбадәтләре һәм бигрәк тә уразасы, зикрләре, намазлары Аллаһ Таала алдында иң дәрәҗәле дип килә. Хәтта Гарафа көннең гамәл гыйбадәтләре Рамазан айының көннәреннән дә бигрәк дип алимнәр әйтә. Шуңа күрә бигрәк тә Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам хадисләрнең берсендә әйтә, иң хәерле дугалар өчен көн Гарафа көне. Һәм Гарафа көнне тотылган ураза безгә узган елның һәм киләсе елның гөнаһлардан коткара торган иң бәрәкәтле көннәрдән булып санала. Хәтта Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам әйтә, шушы 10 көннең игелекләр белән мул кылып, курбаннар чалып, уразалар тотып, садакалар таратып, кешеләргә ярдәм итеп мул кылсагыз, Алла белсә, Аллаһ Таала алдында гөнаһлардан пакланып, чистарынып, изгелекләрен белән гамәл дәфтәрләребезне мул кылып, Аллаһ Таалага якынаерга насип әйләсен. Аллаһ Тааланың рәхмәтендә булыйк. Тырышыйк шушы Аллаһ Тааланың бүләге белән, фурсаты белән файдаланып калырга. Һәм бу дөньяда да, киләсе дөньяда да шатланып, сөенеп, куаныч халәтендә булырга насип әйләсен һәрберебезгә дә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.